хәтле булмаган, ишетелмәгән, күзаллап та булмаган моң иясенә әверелә. Илһам абыйның 80 яшендә дә шатлыкларын, борчуларын уртаклашыр иҗатташ дуслары җитәрлек. Бер заманны сөйләшеп утырганда шулай сүз чыкты да, мин әйтәм, Илһам агай, менә татар халкы инде 1552 нче елдан бирле дәүләтсез яши. Аның хөкүмәте дә булмаган, патшасы да булмаган, министрлары да булмаган. Менә соңгы бер 80-90 елда гына республикабыз бар. Ул ничек сакланып калды икән? Шуның серен әйтә алмассыз микән, мин әйтәм, Илһам абый. Илһам абый уйлап торды-торды да, Разил, татар халкын ислам дине, мәгърифәт һәм татар җыры, татар моңы саклап калган, дип әйтте. Һәм чыннан да, татарны саклап калуда, безнең бүгенге хәлдә булуыбызда Илһам агайның өлеше искиткеч зур. Киек казлар китә чыгып юкка, Төркемнәре белән гел бергә. Казан күге кара болыт сарган, Сәмруг кошылар куна карга. Рөхсәт итегез, Татарстан Республикасы беренче Президенты Минтимер Шәймиевның сәламнәрен, тәбрикләүләрен сезгә тапшырырга. Кадерле Илһам, сез бер үк вакытта халкыбызның моңлы баласы да, сөекле улы да, газиз туганы һәм олпат ил агасы да. Татарстан Дәүләт Советы Рәисе. 70 чакрым якын иде, Бер күрешер өчен йөргән. Ак калфакның табылган чагы, Ак калфакның табылган чагы, Туганнарны сагынган чагы. Илһам Шакиров татар җыр сәнгатендә ул бер чор. Аның турында күп сөйләргә була, ләкин күп сөйләүгә дә кирәкми. Илһам татарның гасырлар буе җыелып килгән моң буасын җибәрде. Татар моңын буадан иреккә чыгарды. Һәм әнә шул буа китү белән Илһам чыкты. Бер зур җырчы. Һәм менә шул буа чыккан белән хәзер агып ята җыен чүп-чар. Илһам ага Шакировның бик зур 80 яшьлек юбилее булды. Һәм әйтәсе килә, бик зур оешканлык белән булды бу кичә. Мәдәният министрлыгы да һәм безнең анда җыен фонды да, менә шундый Галиәсгар Камал исемендәге академия театры, филармония, менә шуларның барысы да җыйналып оештырылган кичә. Әлбәттә, халык та бик күп булды. Мин әйтәсем килә, безнең татар халкы өчен генә түгел бу бәйрәм. Бөтен читтә яшәүче, чит шәһәрләрдә яшәүче татарларыбыз өчен исәнлек, саулык Илһам абыйга. Тагын да әле безнең милләтебез өчен шундый горурлыгыбыз булып яшәсен. Ул безнең хәзинәбез. Татар халкының бөек, газиз, яраткан улы ул.